Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Мәктәпләргә кіру өчен су буе чират, тән температурасын үлчәгәндә башкалар урамда көтеп торырга мәҗбүр. Мондый очракта ни эшләргә? Банкрот статусын алу җиңелләште, гаризаларны күп функцияле үзәктә кабул итәләр. Татарстанда яшәүче 28 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очрагы теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 3 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6591 очрагы теркәлде. Аларның 5443 терелгән, 50се узган тәүлектә. Россия тагын 3 ил белән авиалемтә яңарта. Бу хактагы карарны хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин имзалады. Хәзер Россиядән Мисыр, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре һәм Мальдив республикасына очарга мөмкин. Әлеге рейслар атнасына 2-3 тапкыр булачак. Мәктәпләрдә чират, социаль дистанция үтәлми, шушындый шикаятны безнең кайнар линияга беррәттән берничә ата-ана калдырды. Дулкынланган чаллыларның сүзләренә караганда, иртән балалар мәктәп янында озак көтеп торалар. Барысының да температураларын үлчәүләрен көткән арада керү ишеге янында җыелып торалар. Маскаларны беркем дә кими диярлек. Иртән укучыларны кабул итү, ничек оештырылуын тикшерү өчен без очраклы рәвештә сайлап алган мәктәпкә юнәлдек. Бу видеоны социаль челтәрләргә канәгатьсезлек белдергән ата-аналар урнаштыра. Мәктәп янында укучылар җыелышкан, бина эченә керү авыр. Температура үлчәргә озын чират тупланган. Хәзер шәһәр башкарма комитеты видеода кайсы мәктәп икәнен ачыклый. Посмотрите, это очередь. Термометр. Без шәһәрнең 52-нче комплекста урнашкан 51-нче мәктәбен сайлап алдык. Дәресләр монда 8:30-дан башлана. Біз белем бирү учреждениесенә 7 сәгать 40 минутка килдек. Маска белән йөрүчеләр бик аз, ләкин җыелып та тормыйлар. Балаларын мәктәпкә озатучы ата-аналар да шулай ди. Я ничего не могу сказать такое. Все прям нормально, хорошо. Алиса, идем. Нет, никакого столпотворения. Вчера тоже нормально было. Без толпы нет никого. Нормально дети проходят. Һәрбер баланың мәҗбүри рәвештә температураларын үлчәү өчен керү юлында 2 хезмәткәр тора. Моннан тыш балалар агымы берничә керү юлына һәм төрле вакытка бүленгән. С этой стороны входит у нас начальное звено, 1-4 классы, с другого входа среднее и старшее звено. В конце августа мы еще с педагогами проработали вот этот сценарий входа. Некоторые классы, 4, 5, 6, они у нас приходят чуть позже, ко второму уроку. Иртән керү юлында зур чират җыела икән, мәгариф идарәсенә шулай ук Роспотребнадзорга мөрәҗәгать итәргә була. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Банкрот булу өчен судка мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Хәзер бу процедураны күп функцияле үзәк аша башкарырга мөмкин. Гаризалар белән республиканың 59 үзәгенә мөрәҗәгать итәргә була. Сүз уңаеннан элек банкротлык процедурасы өчен түләргә кирәк иде. Хәзер бу статусы бушка бирелә. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. Энҗе Шакирова пенсионер. Моннан 3 ел элек алар ире белән бергә кредит алган. Әмма вакытында түли алмагач, алган 13 мең урынына суд аша аларга 240 мең кайтарырга кушканнар. Түләү мөмкинлеге булмагач, физик затларга банкротлыкка гариза бирергә уйлаганнар. У нас сумма не очень большая, и так получилось, что деньги даже не в банке, а быстрых этих взяли. Очень маленькая сумма была, и так как нам включили проценты и брали 13, а платим 240 тысяч. Вот так. Да, и мы уже половину выплатили, вот остальную половину хотим подать на банкротство. Күп функцияле үзәктә гариза бирүчеләргә кредиторлар турында мәгълүмат җиткерергә кирәк. Бурыч 500 меңнән артмаска тиеш. Для того, чтобы обратиться в многофункциональный центр, заявителю необходимо представить информацию о кредиторах, а также о наличии задолженности. Сумма обязательств перед кредиторами должна быть от 50 до 500 тысяч. Гариза 3 көн эчендә карала, уңай нәтиҗәләр булган очракта штрафлар туктатыла. Әлеге процедура хезмәт хакы буенча бурычларга, алимент түләүчеләргә, зыянны каплаучыларга кагылмый. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Нижегородский государственный лингвистический университет имени Добролюбова – это престижное образование мирового уровня. Изучение 3 иностранных языков при выборе любого направления. Телефон в Нижнем Новгороде 416 61 41. Выгодно и надежно вложите личные сбережения в КПКГ Госзайм под привлекательные 7,65% годовых. Город Набережные Челны, 107, первый подъезд. Только для членов кооператива. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.